башлайық. Ямадан бақмат. Біздің бойынша қайырлы күн. Сізді енді қайырлы кеш. Сіздің көрушілерге бекшат. Әлі бірінші тапты. Мұнда кейін Алла берсе ешқалақ келеміз. Сіздің өзге ешқалақ келеміз. Қоя барсақ та біз солай өзіміздің татарларға ұшырашуға тырысамыз. Һәм тіліміз турында, дініміз турында, Аллахы турында bütün мәселелерінде сөйлесеміз. Шуңа күрә шундай мөмкинлек булып туды. Һәм бүген менә сезнең белән очрашу. Әлбәттә, дөресрәк булыр, әгәр дә күбрәк сез сөйләп бирсәгез, нәрсә моңзарларыгыз, нәрсә сезне бер шей ничек итеп, нинди юллар табырга. Андан соң мин дә үземнең фикерләремне әйтермен. Менә Ринат Зәйнурович, ул инде безнең бөтен дөньядагы татарлар өчен җаваплы кеше. Зур эш алып бара. Әлбәттә, эшләп җитермәгән җирләрдә бардыр. Әйтерсез, ул җирләрдә. Шуңа күрә мин бик шат сезнең белән күрешергә һәм сезне игътибарда тыңлыйбыз. Рәхмәт сезгә. Бик шатбыз сезнең белән беренче очрашуыбыз өчен. Безнең Кыргызстанда дәрәҗәбез бөек. Менә сез безнең белән беренче очрашканга, безнең дәрәҗәбез инде иң өстәнге башчысының иң өстәнге баста. Biz bütün milletler arasında bizim derecemiz siz ko'tardingiz. Sizga zo'r rahmat kelganingiz uchun. Endi biz sizga, Rinat Zeynurovichga, kelgan qonaqlarga barchasına da rahmatlarimizni bildiramiz. Chunki bizning shu sizning bilan uchrashuv bizga kuch beradi, quvvat beradi, bizni yaxshidan qavat yaxshiroq ishlarga majbur beradi. Biz borgan sayin ko'pincha sizning bilan uchrashamiz. Rinat Zeynurovichning eshigi bizning uchun ochiq. Bizga nindi so'rov bilan sizga borsak, siz ul so'rovlarga yordam berib turasiz. Mana